Исәнмесез, хөрмәтле, мөхтәрәм тамашачылар. Татар эстрадасына яңалык истәүче, сезне сөендерүче Казан кичләре интерактив тамашасын башлап җибәрәбез. Безне хөрмәт итеп, якын итеп килүегезгә зур рәхмәтләр әйтеп һәм хөрмәт күрсәтеп, мин хәзер сәхнәгә Татарстанның атказанган артистлары легендар Зөләйлә төркемен чакырасым килә. Зөләйлә триосы бездә бүген кунакта. Каршы алыгыз. Соңгы вакытта Ләйсән Мәхмүтованың Мәйдан телеканалында үзегенә төшкән клиплары күренә башлады. Шуңа күрә сорау сезгә, кызлар. Менә шулай йөри, беләсеңме? Шулай йөри, безгә әйтмичә, сорамыйча, нитмичә, менә шулай йөри, нишләтергә белмибез. Яңа кеше эзли башламадыгызмы әле коллективка? Моны разве алыштырып була? Күрегез инде бу кызны. Раяз, аннан соң шундый сорау да бар. Менә хәзер бит инде эшче куллар җитми илгә. Так. Шуңа күрә дәүләт тә моны инде рабочий профессияларны популярлаштыра тырышалар. Хәтерлисезме, элек шундый җырлар бар иде, маляр кыз Фирдания дигән, шофер җыры, игенчеләргә багышланган җырлар. Менә сиңа әгәр дә дәүләт җитәкчеләре шундый тәкъдим белән чыкса, Раяз, менә берәр профессия турында җырларга кирәк дип, нинди профессия вәкилләренә багышлап берәр җырлар. Кошын кара ирне шия колхоз кызы Әлфия. Ой, Әлфия дия. Калган җырлар кайрамый. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Рәхәт, бик рәхәт. Ришат Айгөл, бөтен кеше бит инде йолдыз булам дип, җырчы булам дип, зур кеше булам дип Казанга килә, ә сез киресенчә Казанны ташлап, Чаллыга кайтып киттегез. Ни өчен? Анда конкуренция әзрәкме? Кайсыгыз җавап бирә бу сорауга? Мин менә шуны әйтсен дип әйткән инде. Син башта әйтеп китсәң, миштан рәхәтләнеп, таңга хәтле халык белән сөйләшер иманнары. Нәрсә әйтсәң? Менә бу тотлыкканны минем. Син бит салаватта эшләдең. Шул салаватта эшләгәннән соң тотлыга башлагансың икән дип сөйлиләр. Юк инде алай. Ана мин дә вакытында китеп калдым, мин дә тотлыга башлаган идем. Салаватта бер тапкыр җырлап карадым да, мин башлагач киттем мин дә. Бу китә алмады. Моның ипотекасы бар. Алкышларыгызны хәзер каты дип бу шәхескә чабырсыз. Чабырсызга түгел, бу залны гөрләтерсез алкышлар белән дип уйлыйм. Чөнки бездә кунакта, Казан кичләрендә кунакта Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Татар-Башкорт эстрадасы вәкилләре арасында иң беренче үзенең рәсми сайтын булдырган җырчы. Алай гына түгел, бу елгы юбилярда әле ул. Айдар Галимов! Иң беренче чиратта форсаттан файдаланып, бөтен залга җыелган тамашачылар исеменнән, бөтен сезнең иҗатыгызны яратучылар исеменнән, Мәйдан каналын караучылар исеменнән узган юбилеегыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сез бит 23 февральдә тугансыз. Ватанны саклаучылар көнендә ВДВ гвардиясе старшинасы 32 тапкыр парашюттан сикергәнсез. Хатыныгыз бар, 2 кызыгыз бар, улыгыз бар, оныгыгыз бар. Кыскасы, чын ират эшләргә тиешле бөтен эшләрне эшләп бетергәнсез. Ә менә ВДВ штик буларак берәр тапкыр булса да фонтанда кыйнганыгыз булдымы? Ну, шәхсән миңа килгәндә, дуракланып йөргән чаклар булды. Ну, фонтанга барып җитмәдем мин, конечно. Рәхмәт җавабыгызга.